Габдулла Тукай Таян Аллага. Әй бәһале, әй кадерле, әй гүнахсыз яшь бала, Рәхмәте бик киң аның, һәрдәм таян син Аллага. Әй Раббым, күрсәт диген бу җиһанда якты юл. Ул рәхимле, әткән әнкәңнән дә күп шәфкатьле ул. Саф әле күңлең синең, һичбер бозык уй кермәгән, пакь телең дә һич яраусыз сүзләр әйтеп күрмәгән. Пакь җаның һәм пакь тәнең, барлык вөҗүдең пакь синең. Син фәрештә булып чыгырсың, йөзләрнең ап-ак синең. Кыйл дога, ихлас белән тезләнде кыйбла каршына. Бел аны, керсез күңелдән тугры юл бар гаршенә. Әй бәһале, әй кадерле, әй гүнәхсез яшь бала, рәхмәте бик киң аның, һәрдәм таян син Аллага.